Хәерле кич, Казан дәүләт университетының татар бүлегенә 80 ел буе да студиябызга төрле елларда шул бүлекне тәмамлаган, танылган шәхесләрне чакырдык. Күреп торабыз, татар бүлеген тәмамлаучылар арасында тел галимнәре, язучы, журналист, артист, дәүләт вәкилләре бихисап һәм менә шундыйларны без бүген чакырдык эфирга, сөйләшеп алыр өчен, сагынып алыр өчен, бәлки тәнкыйтькә дә урын табырбыз. Килгәнегез өчен зур рәхмәт. Һәм хатирәләрне барлаудан башлыйк әле. Рамил әфәнде, студент елларны ничек искә аласыз? Студент вакыт бит инде 5 ел, ничек искә аласыз 5 елны? Студент чоры ул яшьлек вакыт. Шуңа күрә инде аны сагынып, матур шундай чаклар, якты чаклар, зур өметләр баглаган чаклар, зур планнар кырган чаклар. Әлбәттә, инде ул елларны башкача кабул итеп искә төшереп булмый. Ул чынлап та якты хатирәләр. Кыйнлыклар да әлбәттә булды, чөнки уку процессы ул җиңел генә бирелми. Менә бигрәк тә минем чиракта мин театрда эшли башлаган 87 елда шул ук менә параллель рәвештә мин укырга кирдем һәм миңа җиңел булмады, чөнки телне камил белмәдем дип әйтсәм бик йомшак булыр. Шуңа күрә миңа адымлап әдәбиятка, татар әдәбиятына кирип чумарга, өйрәнергә, укырга күп иттереп туры килде. Ләкин минем менә шундый жылы матур сүзләр белән искә төшерәс килә укытучыларымны, инде Флора апа, Сафиуллина Садриева, Флора апа Сафиуллина, Риза апа Галиеваны, Мөхәммәд Абу Магдиевны. Алар бик күп бөтенесен санап китсәң, әлбәттә Хатип абый, Марсель Абу Бакировларны, алар бөтенесе Җамил абый Зайнуллар менә бар. Һәм искә төшкән сайын әйтәс килә дә. Алар инде әлбәттә мин үзем Казанда тәрбияләнеп үскән малай, урыс мөхитендә тәрбияләнгән малай буларак, җигет буларак, инде әлбәттә аларга ни кызыгый, ни бу җигеттә нәрсә килеп чыгар дигән. Менә бүгенге көндә нидер кыска гына нәтиҗә ясарга була. Юкка китмәгән ул еллар, ул шәкерт, студент вакытларым ул инде әлбәттә миңа бик ярдәм итте. Гомумән үземә шәхес булып формалашуында да һәм әлбәттә үземнең милләтпәрвәрлек хисләрен тәрбияләүдә, чөнки бу уку процессы белән бер рәттән анда ул милли хисләрне, милли холыкны тәрбияләделәр. Ул минем өчен бик әһәмиятле. Менә сез санап киткән остазлар, алар арасында Хатип абый, Марсель абыйлар белән сез хәзер дә элемтәдәме? Әлбәттә, без еш кына чараларда күрешәбез, сөйләшәбез. Хатип абый миңа үзенең язган, чыгарган китапларын бирә, иң беренче чиратта миңа тәкъдим итә, чөнки мин инде бик мөкиббән аның иҗатына да, гомумән әдәбиятка Марсель абый белән еш күрешергә туры килә. Ул инде беләсез өлкән яшьтә 90-ны тутырды. Алар Аллага шөкер исән булсыннар, озакрак яшәсеннәр. Чөнки алар безнең чынлап та улпат әдипләребез, улпат шәхесләребез, алар безгә маяк булып тордылар һәм әле дә бүгенге көндә дә аларга карап без чынлап та үрнәк алабыз. Менә беләүебезчә, сез театраль училищеда укыганда телне тагы да шарландырыр өчен татар бүлегенә килеп ләгәсез. Менә узган тапшыруларда да без шушы сораудан башлый торган идек, сез ничек килеп ләктегез дип. Чөнки хәтта кайберләре очраклы рәвештә дип тә җавап бирүчеләр булды. Ничектер язмыш уйнау белән. Менә Ренат әфәндән сорыйсы килә. Сез эзлекле рәвештә бардыгызмы, килеп ләктегезме? Һәм яки инде шуннан да язмыш уйнауы да хәл иттеме? Хәерле кичләр, шуннан да бик матур вакыйга, 80 ел, аның инде тарихын караганнан 44 ел, менә шуннан гына башлаганда да бу әле сугышның иң кызган вакытлары, әле җиңүнең кайчан җитәчәген бер кеше белми. Әмма ләкин Мәскәү тарафыннан кабул ителгән шушы карар инде татар бүлеген ачу турында, ул бит үзеннән-үзе күрсәтә шушы милләткә булган мөнәсәбәт турында. Ягъни татар милләте ул инде җиңүгә үзенең өлешен керткән, үзенең геройларын биргән, һәм ул яшәргә тиеш, ул телен үстерергә тиеш, мәдәниятны үстерергә тиеш. Минем үземә шәхсән килгәндә мин аз гына тарихка караганда 5-нче класста минем бабаем, Мустафа бабаем, авылда имам иде. Ул бик күп иде аның кулъязмалары, иске татар язуында китаплары. Мин аннан өйрәнә башладым гарәп язуын. Гарәп язуын ул миңа өйрәтә, мин шактый озак булды ул дәвр, әмма ләкин ахырда мин укый башладым. Һәм шуннан соң мин ишеттем, безнең тел, әдәбият һәм тарих институты Яли ул вакытта. Мин әйтәм, кара, нинди әйбәт җиркән, мин әйтәм, обязательно шунда укырга тиеш. Бу 5-нче сыйныфта мин әле аның фәнни академик институт икәнен белмим, мин аның уку йортында шунда укыталар. Институт дигән сүзе бар. Шуннан соң хәзер инде үзебезнең вакыт җитте. 10-нчы класста миндә нинди планнар бар яшәрмен дип, 9-нчы класста мин киттем әзерлек бүлегенә юрфакка бирергә. Казан университетына bir yıl boyu zaoçны укыдым һәм bir ай безнең анда укытырга тиешләр иде инде үзебездә университетта.
Дәресләр баралар һәм шул вакытта миңа игълан килеп эләкте. 89 ел мин кергән вакыт татар теле, әдәбияты, тарихы һәм көнчыгыш телләр факультеты ачыла дип. Мин бер нәрсә дә уйламадым. Мин әйтәм шушы кирәк икән миңа, алдым документларны, барып кырдым һәм әлегә хәтле шуңа сыенып яшим. Билгеле ул минем беренче генә белем иде. Аннан соң кандидатлык булды, аннан соң Саратовта дәүләт академиясында бетердем. Әмма ләкин менә шушы тафакка килеп керү, ул инде 5нче класстан башланган бер хыялның тормышка ашыр дәвре иде. Һәм мин бик бәхетле менә шушы мөхиттә укуым белән. Ә менә сез укырга кергәндә бер урынга ничә кеше дә вакылай? Безнең ул иң беренче килеп чыккан факультет буларак һәм әле аның көнчыгыш телләр дигән әйберсе булу белән шул дәрәҗәдә ажиотаж булды. Безнең анда 10 кешегә якын конкурс булды. Юшак белән без бер дәрәҗәдә шушындай конкурста иттек. Без аны узып кит алдык, Аллага шөкер. Һәм безнең анда 3 группа булды. Безнең беренче группада тел әдәбият, икенче группада инде шәһәрдән килгән балалар иде, тулаем, һәм 3нче группада без тел, әдәбият, тарих һәм көнчыгыш телләр. Мин үзем Җәмил апа, менә Рамишин кызыбызча әйтебездә, Җәмил абый белән укыдык гарәп телен һәм чын мәгънәсендә менә андый шәхесләр кул астында уку зебер бәхет иде. 89 дисез әйме? 89. 87 диде. 11 2006-11 еллар. Менә сез укыганда конкурс нинди иде? Шулай ук авыр идем укырга кирергә татар бүлегенә. Беренчедән конкурс дигәннән мин әлеге уку йортына һәм татар филологиясе һәм тарихы факультетында ул вакытында ул шулай дип атала иде. Әлбәттә бик эзлекле рәвештә укырга кирдем, чөнки Менделеев шәһәрендә татар сыйныфында укып, бик милли җанлы, татар җанлы, татар теле әдәбияты укытучысы булган сыйныф җитәкчесе Рүзә Захрамна Абдуллинның менә җитәкчелегендә олимпиадаларга әзерләнеп, менә олимпиадаларда җиңү яулап 3 ел рәттән мин эзлекле рәвештә татар филологиясе һәм тарихы факультетына укырга мөмкинчелек булды һәм мин аны әлбәттә ныклы адымнар белән үтеп кирдем. Ул вакытта шуңа күрә мин конкурс турында, бәйге саннар турында инде үземә сорау бирмәде, турыдан туры менә әлеге олимпиадада җиңү яулау миңа әлеге уку йортына укырга керү мөмкинчелеген бирде. Һәм инде икенчедән әлбәттә менә еш кына төрле буын, менә хәзер без әле бу тапшыру башланганча хәтле дә үзебезнең шушы елларны искә төшердек. Һәрбер буынның үзенең кызыгы бит. Һәрбер буын менә дәвер, чор, ул мавыктыргыч. Әлбәттә без укырга кергән еллар ул милли күтәрелеш чоры еллары түгел. Ләкин шул вакытта менә бу еллар безгә бүгенге көндә татар тормышында, татар мөхитендә һәм уку белән бер рәттән үзеңне иҗтимагый, сәяси, мәдәни тормышта күрсәтә алырлык һәм лаеклы рәвештә урын таба алырлык дәрәҗәдә белгеч буларак сине әзерләү өчен барлык нигезе булган, барлык шартлары булган уку йорты буларак менә бу Казан дәүләт университетының 11нче каты безнең өчен әлбәттә ул үзенә күрә бер илаһи көч бирә торган урын һәм бүгенге көндә дә мин әлеге уку йортын һәм әлеге факультетны тәмамлауны белән үземне бик бәхетле саныйм һәм инде аерым рәхмәтләрне мине фән өлкәсенә кертеп җибәргән филология фәннәре докторы профессор Әлфия Шәүкәтне Юсуповага җиткерәсем килә. Без менә төрле чорның дәвернең үзенең шәхесе, ул пат шәхесе, ләкин һәрбер кешенең, һәрбер укучының үзенең йөрәк түрендә йөртә торган, фән өлкәсенә кертеп җибәрә торган бердән-бер кешесе була, бердән-бер укытучысы була. Сезнең төркемдә ничә кыз иде, Данис әфәнде? Безнең бик Айваз бик дөрес сорау бирә, чөнки әлбәттә без укырга кергән елларны егетләр бик аз иде, ләкин Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның программасы нигезендә, президентның программасы нигезендә менә Әлим Тимер Шәрипович Шәймиев вакытында бөтен дөнья татар конгрессының тәкъдиме белән Кытайдан Казанның югары уку йортларына укырга кергән егетләр белән, кызлар белән Кытайдан килгән милләттәшләрнең төркеменә без менә шул дәвергә туры килдек. Шуңа күрә без аның Кытайдан егетләр шактый иде. Безнең Алман бүлеге иде, аерым татар филологиясе һәм тарихы факультетында. Шуңа күрә без укырга кергән вакытта ул бүлек әлбәттә 25-30 кешелек түгел иде. Башка бүлекләр әлбәттә шундый олы саннар белән, без Алман бүлеге булганга күрә безне менә аерып без 15
студент иде ул вакытна, аның инде 5-се егет иде. Менә ни өчен сорау бәлеге сорауны, чөнки шундый эзлекле бар шуннан да. Төркемдә егетләр аз дефицит диләр, ләкин менә тапшыруга килгәч, бездә киресенчә ситуация. Гүзәл ханым, сезнең белән дә инде сөйләшеп узык. Ничәнче еллар булды сезнең студентларыгыз һәм сезнең килеп эләктегез? Хәерле кичләр. Мин 98 елда татфакны бетердем. Татар филологиясе, тарихы һәм көнчыгыш телләр факультеты иде ул чакта. Мин менә нәкъ көнчыгыш телләр факультеты бүлекчәсендә укыдым. Менә бүген әйтеп үттеләр инде Җәмил абый Зайнуллин безнең кафедра мөдире иде. Соңыннан бит инде ул институт востоковедениягә бүленеп чыкты. Ул анда мөдир булып торды озак еллар буена. Һәм мин анда диплом эше якладым. Ризайдин Фахретдиновның Җавамил Калим шәрхе. Ул салган шушы эшенә булган, татар теленә булган, татар мирасына булган. Ул бит инде дини эштәлекле шундый гарәп мирасына таянып, тәрҗемәләр белән шөгыльләнгән галим без. Шуңа күрә менә шул үрнәктә тәрбияләнеп үстек дип әйтәсем килә. Аннан соң безнең 90-нчы еллар, ул менә мин татар гимназиясын бетереп, шушы татар бүлегенә укырга кирдем. Һәм шушы милли яңарыш чорына туры килде һәм алтын вакыт дип әйтсәң дә бик дөрес булыр, чөнки менә академик Диляра Гарифовна Тумашева, Миркасым Госманов, алар менә санап китсәң алар бик күп, һәрберсеннән без нәрсәгәдер өйрәндек һәм шушы татар әдәбияты ул урта гасыр булсынмы, совет чоры булсынмы, заман әдәбияты булсынмы, менә безгә укытучылар шушы әсәрләрдә булган рухи кыйммәтләрне тәрбияләргә тырыштылар. Алар студентларга бик игътибарлы булдылар. Алар бездә югары белем генә түгел, ә менә югары зәвык тәрбияләделәр. Шуңа күрә менә бүген дә шушлай булсын дигән теләктә калас килә. Безнең әле гаҗәеп талантлы студентларыбыз. Ул менә Алмаз Миргаязов, Ришат Хамидуллин безнең диния нәзарәтендә эшли. Алар менә бихисап күп һәр төрле өлкәдә, мәдәнияттә булсын, фәндә булсын, укыту өлкәсендә булсын. Ай дәврендә без әлеге студентларны тамашачыларыбызга да күрсәтергә, таныштырырга тырышабыз. Хатирәләрне берникадәр барладык. Инде тапшыруның икенче өлешендә әһәмияте турында да сөйләшербез. Хәзер реклама. Легендар татар бүлегенә 80 ел, 80 яшь дип тутырып әйтсәк тә буладыр. Һәм менә инде ничәнче тапшыру рәттән без чакырабыз әлеге уку йортын бүлеген тәмамлаган шәхесләрне, барлыйбыз студент елларының хатирәләрен. Ләкин тагы бер сорау белән шушы тапшыруны тулыландырасы килә безнең. Менә сез чыннан да санап чыктыгыз, шәхесләр турында әйттегез, остазлар турында әйттегез. Шулай да менә орлыгы булып нәрсә торган икән, чыннан да бүгенге көндә милләт өчен хезмәт итә торган шәхесләрнең күпләп чыгуында. Бу баштан ук биргән вектормы? Бу чыннан да шушы өлкәгә җыелган бер төсле акыл ияләренең бергә уйлап эш итүеме? Һәрбер халыкның иң асыл кешеләре ул зиялылар. Мәсәлән, безнең татар халкы бик борынгы халык. Без тарихта бер бөтен милләт булып формалаштык. Милләт булып формалашуның сәбәпләре әлбәттә бәйсезлек, дәүләти булу. Менә милләтнең эчке дөньясын, милли үзаңын аны инде әлбәттә зиялылар тәрбияли. Кем алар зиялылар? Шул галимнәр, мөгаллимнәр, дин әһелләре, сәнгать, мәдәният әһелләре. Менә шулар инде сез әйткәнчә югары зәвыкында тәрбияли. Һәм иң әһәмиятлесе ул менә безнең татар милләтенә тугрылыкны, бер сүз белән әйткәндә инде милли үзаң, ул безнең өчен, мәсәлән, инерция булып, менә сез әйттегез, менә кайдыр теге 90-нчы елларда ул күтәрелеш булды, аннан соң бара сүлпәнә иде. Менә ул инерцияны безгә суытмаска кирәк. Чөнки ул безнең милләтебезнең асыллары, әйткәнемчә, зыялыларыбыз, алар инде безнең әйдәүчеләр, әйдәп баручылар, әйдәманнар, фикер ияләре, галимнәр һәм башкаларны әйтеп киттем. Ул күп булмый. Һәр халыкта ул бәлкем 2-3% иң күбесе шулайдыр инде. Ләкин менә шушы юнәлешне, шушы инерцияны, шушы теләкне, шушы омтылышны безгә суытмаска кирәк. Кирәген кирәк тә, ләкин шартларда әлбәттә, чын барлык бүгенге көндә аяныч.
Мин монда бер ни дә бизисе килми, күпше сүзләр белән чынлап та мактанырлык түгел дип әйтеген алайса. Менә мондай шартларда ничек дулкында калыргасың? Менә 90-нчы елларда ул суверенитет дулкынында безнең менә татфак кафедрасы, факультетлары ачылды. Анда әйтегендә башка төрле фәннәр керде, татароведение мәсәлән инде керде. Анасын татар халкының Миркасым абыйлар аны барлыкка китерделәр, татар халкының тарихы, дисциплина ара фәннәр инде алар бөтенесе. Әмма алар менә үзебез беләбез инде кызганычка каршы минемчә менә ул тенденция, начар тенденция институтны юкка чыгарудан башланды. Соңрак инде ул менә безнең менә берләшү кызганычка каршы сыйфатка китермәде. Менә шул 90-нчы елларда әйткәнемчә ул инде суверенитетлык тулкынында барлыкка килгән, шунда милли үзаң, милли хәрәкәт белән нидер дәрәҗәдә хавада илеп торды, бөтен кеше менә шул кадәр. Ләкин менә ул тарихта социологлар әйткәнчә, ул менә милли үзаң ул әкрен генә барлыкка килә һәм әкрен генә сүнә. Аның инерциясы бар. Әлегә вакытта безнең инерция бар. Ләкин безгә уяу булырга кирәк. Менә без чакырган кунаклар арасында сез инде дәүләткә хезмәт итәсез. Менә теге яисә бу карар кылганда ни дәрәҗәдә татар мәнфәгатьләре исәпкә алына микән һәм татар бүлегенең роле нәрсәдә? Ринат әфәнде, сез күп җирләрдә эшләдегез, хәтта Татарстаннан читтә дә, Петербургта да. Менә татар мәнфәгатьләре нинди урында иде сезнең өчен? Менә беләсезме, ул бит һәрбер урында дәүләт хезмәтендә мәсәлән, бүтән җирдәме, син гади генә иңдә әти кеше буларак яки әни кеше буларак, ул инде синең каныңга кирип кала икән, син аны эшлисең, ничек кенә булса да. Менә шул канга кертә алдылармы соң татар бүлегендә? Менә безнең мин шуша 89-нчы елда кирдек, 90-нчы еллар безнең башланып китте һәм беләсезме, менә безнең иң гөрләп торган вакытлар без хәтта берәр атна менә шушында Ирек мәйданында анда идек һәм безгә укытучылар сүз әйтмәйләр иде. Без дәрестән каладырык, анда чыгадырык. Мин хәтерлим, менә без ничек дәүләт советын кулга алып тотынышып 5 кольцо, аның зурлыгын күрәсез. Шуайтыр бирдек мәйданнары белән шуайтыр. Анда көн-төн халык булды. Ул әйберләрнең эшләрендә булып, шуны күргән кешеләр инде бүтәнчә яши алмыйлар. Һәм менә сез әйткәнчә теге Татарстаннан читтә булганда да, әйтик Петербург, анда кичкенә генә бер татарларның яшәү урыннары, анда 30 мең татар яши. Әмма ләкин менә шушында соңгы 9 ел эшләү дәврендә мин хәзер үзем анализлап карыйм, ничә китапханәдә без татар бүлекчәләрен эшләдек. Андагы үзәктә мәктәпкә Муса Җәли исемен бирдек. Шәһәрнең нәкъ үзәгенә Аятулла Баязитовның исемен куша алдык. Ничә һәйкәл ачылды. Алар бит менә шушы башлангыч, ул инде күңелгә калган, һәм шуннан соң миңа теге әлегә хәтләр шалтырап торалар. Ринат килгәч Петербургка татар теле кайтты дип әйттеләр. Чөнки безнең даими вәкиллектә без татарлар җыйладык, әмма ләкин сөйләшүләр бөтенесе рус телендә иде. Мәйтәм булай буламый, без татарлар җыелдык, мәйтәм аңламасагыз, күршегездән сорагыз. Һәм менә шушы тенденциялар барды, ул бит күңелдә булган нәрсә. Һәм аны һаман да дәврдә менә шулай торып барасың. Һәм менә үзебезнең теге бийек шәхесләребез турында да әйткәндә. Менә мин әйтәсем килә Әбрар абый Кәримуллинны. Ул да шулай ук менә зур фән дөньясына алып керде. Һәм менә шушында башланып киткән кулъязмалар белән эшләү беренче курстан безнең Җәүдәт абый мине үзе күрде, китапханәгә эшкә алды. Һәм Петербургка баргач, мин үзем эзләп таптым, безнең анда Институт Восточных рукописей бар. Һәм безнең Татарстанда алмазган китапларыбыз шунда икән. Һәм шул исемлекләрне эшләүне шунда җыштырып, монда кайтаруны башлап җибәреп. Ягъни менә мондый эшләр алар көндә бара торган хәлләр һәм ул татар факультетта салып калдырган менә шушы ыйытка ул бездә яши. Әмма ләкин бер нәрсә бар. Менә без Татарстанның 100 еллыгына җыелганда кемнәр килә алырлар? Шушындай шәхесләр тагын булырлармы? Җаннары белән җанып торган кешеләр булырлармы? Менә ансы да бар шей. Намынсыз сорау. Бүгенге көндә никадәр менә үзегез белән бергә ул вакыттагы шәкерттәшләр, сабакташлар белән элемтәдә торасыз һәм күпмесе чыннан да менә бүген чыннан да милләткә хезмәт итә ала дип әйтә аласыз. Әйдә Данил Сәфендә башланган, чөнки әле яңартырга була, бик зур түгел ара. Менә мин шул турыда әйтәсем килә. Һәрбер чорның, һәрбер дәвернең үзенчәлеге һәм менә бу татар филологиясында укуның бүгенге көндә хезмәт итүдә йогынтысы нәрсәдә дигән вакытта без бит һәрбер адәм баласы. Күңел бар, җан бар, йөрәк бар һәм без безнең күңел дәфтәренә салып барабыз. Менә бу күңел дәфтәренә алып сиңгән белемнәр, фикерләр, хис кичерешләр алар барбер һәрбер адәм баласына калкып чыга. Һәм бүгенге көндә менә без еш кына татар филологиясе һәм тарихы факультеты диләр дә әдәбият сәнгать белән генә бәйлиләр.
яисә тарихчылар белән генә бәйлиләр, фән өлкәсе белән генә бәйлиләр. Менә безнең Күренеп тора торган, эшлектә торган. Чөнки алар һәрвакыт шуңарга якын булды. Ләкин нишләпсең без үзебезгә сорау бирмәбез? Менә 80 еллык оештыру комитеты утырышында бүгенге көндә менә күз аллаганнан соң бу оештыру комитетына әгъзалар булып кемне кертергә икәнлеген, анда бит шактый безнең эшмәкәрләрдә, икътисад өлкәсендә, хукук өлкәсендә, яисә сәнәгать өлкәсендә, сәнгать өлкәсендә генә түгел, сәнәгать өлкәсендә дә безнең шактый гына татар филологиясе һәм тарихы факультетын тәмамлап, бүгенге көндә алар бәлки медиа өлкәсендә алай ук киң яңгыраш тапмыйлардыр. Чөнки бездә медиа өлкәсендә татар филологиясын күбрәк инде ул нәшә әдәбият һәм сәнгать әһелләре генә яңгырый. Ләкин бүгенге көндә менә мин сезне ышандырып әйтәсем килә, хәтта татар филологиясе һәм тарих факультетының татар бүлегенең 100 еллыгын уздыра алырлык безнең әле бүгенге көндә ул буын бар яшәячәк. Ә менә бу җавап мактанырлык, горурланырлык факт булдымы соң? Яисә үзләре алган белемнәрен турыдан-туры кулланмыйлар дип монда бәлки кичәтен бәя бирә. Менә без еш кына татар теле һәм әдәбияты дибез дә татар теле әдәбияты укытучыларына гына ишара ясыйбыз. Бүгенге көндә татар теле ул хукук теле, икътисад теле. Бүлек бит шуларны чыгарырга тиеш. Икътисад теле, филология һәм тарих факультеты. Бүгенге заман таләпләре, бүгенге заман сулышы шуны таләп итә. Син татар теле белгечләрне һәм без укыган дәверләрдә дә филология өлкәсендә уку, ул бит син укытучылыкка уку дигән генә сүз түгел. Әлбәттә аның бик күп өлеше педагогия өлкәсендә. Ләкин татар теле белгечне башка даирәләрдә дә куллана алырлык бердән-бер уку йорты татар филологиясе һәм тарих факультеты иде. Ничәсе шуның менә хәзер шушы безнең без әйткән, сез әйткән дөресрәге өлкәләрдә күренә эшли сезнең белән укучыларның? Без менә бүгенге көндә дә аралашабыз һәм һәрвакыт күрешеп торабыз. Аларның 100% бүгенге көндә үзләренең көннәрен үзләре күрә алырлык эшкә урнашкан кешеләр һәрберсе дә. Татар бүлегенең юнәлеше бүгенге көндә нинди булырга тиеш сезнең кебек шәхесләр тәрбияләр өчен алга тагылды? Беләсезме, менә барыбер дәвам итәсе килә, чөнки синең ул эшләгән җиргә генә карамый ул. Кабатлап әйтәм, безнең менә үзебезнең менә югары уку йортын тәмамлаган кешеләр менә монда җыелган бүген һәм безнең шәриктәшләребез дә бүген тыңларлар безне. Алар әлбәттә күбесе башка өлкәләрдә бөтенесе укытучы булып китә алмый, кайсы берсе башка язмыш шунда йөртә инде кешеләрне. Әмма аларның рухи халаты юнәлдерелгән татар халкына хезмәт итү. Татар халкына хезмәт итү нәрсә ул? Аның язмышы турында уйлау, киләчәге турында уйлау, үткәннәре белән горурлану. Менә шушы ул милли, шундый милли үзаң, милли холык менә шуннан гыйбарәт. Шуңа күрә кая гына эшләсәң дә син анда китапханада эшлисеңме, син анда сәнәгать оешмада эшлисеңме, йортлар төзисеңме, бар андыйларда безнең эшмәкәрләребез дә бар. Ләкин алар татар җанлы. Без әйтәбез кыска гына, татар җанлы кешеләр. Татар милләте өчен җан фида кылырга риза. Менә шул турыда мин әйттем. Әйе. Ни дәрәҗәдә менә Рамил әфәнденең сүзләрен куәтләп, ни дәрәҗәдә милләтпәрвәрлекне арттыра бүген татар бүлеге? Сез укыган вакытта менә шул оятқы нәрсә иде? Без укыган, менә Ринат әфәнде бик дөрес сүз әйтте ул. Менә без укыган вакытта татар бүлеге ул менә гөрләп тора торган бер зур шундый туганнар оешмасы шикелле зур бер гаилә кебек иде. Хәзерге халәтен алай бәлки түгелдер. Әмма дә, ләкин бүгенге көндә татар бүлеген бетергән шәкертләр, алар менә Данис әфәнде дә әйтеп китте, һәр урнашканнар һәм татар халкына тегеме, буме өлештә хезмәт итәләр. Гади сорау алса, балалары белән татар сөйләшәләрме? Балалары татар сөйләшәләрме? Аларның? Әлбәттә, чөнки менә шуны гына әйтеп китик, менә мәсәлән, балалар белән татарча сөйләшәләр. Гаиләләрендә әлбәттә гаилә тәрбиясе бик зур һәм мөһим. Менә мәсәлән, без дәүләт эшендә эшләгәндә менә карарлар тәрҗемә итәбез. Язабыз татар телендә чыгышлар. Презентациялар ясыйбыз татар телендә. Төрле өлкәләрдә утыра торган безнең коллегаларыбыз, безнең шәкертләребез татар бүлеген бетергән, алар безгә ярдәм итеп, без алар белән дә элемтәдә торабыз һәрвакыт. Кичә генә саубулашкан кебек, шулай ук җылы, шулай ук менә ниндидер шундый бер гаилә җипләрен үзмичә дәвам итәбез. Мин кайдан туда әле сорау, көзге кайтавазына карадым әле күптән түгел Камал театрында. Нәкъ шундый очрак, икесе дә профессорлар татар теле белгечләре
яшьләре, ләкин оныклары татар теле. Соңыннан бит ул Гүзәл татарчаны ханым белә. татар театрына тагын бер актриса бүләк итте, чөнки аның кызы татар театрында бүген хезмәт итә. Шуңа күрә менә моннан бөтен нәрсә күренә дә инде. Рәхмәт сезгә бик зур милләткә хезмәт итүегез өчен һәм гомумән кунакка килүегезгә бик зур рәхмәт. Әле безнең татар бүлеге вәкилләре килү сериясе дәвам итәчәк. Шуңа күрә игътибар белән карап барыгыз безнең тапшыруларны. Сау булыгыз. Sağ olun.